Әссәламегаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр! Вәгазь телевизион ачык конкурсын дәвам иттерәбез. Бүгенге вәгазебез Яшел Үзән районының Айдар авылы имамы Юныс Гарифуллиннан килеп иреште. Ул җомга намазына багышланган. Әссәламегаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү. Бүген җомга көне, җомга көне Аллаһу субхана ва тәгалә дөньяны жаратты, җомга көнне Адәм галәйһиссәламны жаратты, җомга көнне кыямәт көнендә җомга көнне куачак диде Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи вәсәләм. Айларның иң фазыйләтлесе Рамазан ае булса, көннәрнең иң хәерлесе җомга көн. Җомга намазы ирләр өчен фарыз, ә хатын-кызлар җомга көнне өйлә намазы укырлар. Җомга намазына барган кешенең һәр адымы саен Аллаһу Субханаһу Тәгалә савап язырмын ди. Җомгага барган кешенең җомга көнне укыган намазы икенче җомгага хәтле кылган гөнаһлары гафу кылыныр ди. Шуңа күрә ирләргә җомга намазын сәбәпсез калдыру бик зур гөнаһлы эш, җәмәгать. Балаларны да шушы җомга намазларына йөрергә тартыйк. Һәрдаим мәчетләрдә йөрик, намазларны калдырмыйк, намазларны бергә-бергә укырга язсын. Чөнки барыбыз да Аллаһы Тәгаләнең хозурына барасы кешеләр, бу дөнья диңгездәге бер тамчы су кебек кенә, ә ахирәткә мәңгелек, анда барыбыз да җавап бирәсе булыр. Шуңа күрә бу дөньяда Аллаһы Субханака Тәгалә биргән гомерләрне, әманәт итеп биргән гомерләрне Аллаһы Тәгаләнең кушкан фарызларын үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәргә язсын барыбызга да. Семьяларыбызда тигезлек, шатлык белән алдагы җомга намазларыбызны да шушы исәнлектә, саулыкта, тигезлектә, шатлыкта каршыларга насыйп әйләсен. Вә алейкум вәссәлам вә бәрәкәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Раббыбыз җомга көнне кылган гамәл-гыйбадәтләребезне кабул кылып, белеп һәм белми кылган хата-кимчелекләребезне гафу итсә иде. Җомга мөбарәк булсын дигән теләктә бүгенгә саубуллашам. Әссәламегаләйкем вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү.